буенча менә номинациялар буенча татар халкының көнкүреше турындагы бүлеккә 39 эш. Туган якның сокровища родного края. Туган як җәүһәрләрендә 19 эш. Бәхетле балачакта мизгелләрендә 11 эш. Казан Лучезарныяда Нурлы Казанда 3 эш һәм бөтен дөнья татар конгрессының эшен яктыртканга 9 матбугат чарасы үзенең эшләрен бирде. Регионнар Ульяновский, Киров өлкәсе, Удмуртия, Түбән Новгород, Тобольск һәм калганнары Татарстан районнары һәм Казан шәһәре. 14 эш регионнан, 67 эш республикадан. Шуңа күрә анда берне биреп, берсен тегендә калдырсак да минем ишага. Жюри әгәр дә риза булса, мәсәлән. Чөнки тегендә 39 кеше бит күп. 39 кеше әйе. Пропорциягә караганда дөрес түгел ич. Әйе, дөрес түгел ич инде ул ни булганда. Тишәрәсенә берне сайлап алга була. Аннан Салават күперенең балаларга бик матур инде башлаганнар, ләкин ул теге башланган ташланган түгел микән. Нәрсә ул мәчет, нәрсә ул гаит кене матур итеп журналда теге аңлатып барырга җыйналар. Ул бәйрәмнәр, мөселман бәйрәмнәре. Ләкин ул ике кечкенә булды эзелде шунда. Менә шул, миндә дә шулай. Алай булса, аппарат инде. Мин Назым абый әгәр алар дәвамлы итеп эшләгән булсалар, күп бирерләр. Мин хәтерләйм бер вакытта Дөркәлемгә бирелде. Дәвамлы иде, димәк бу цикл булмаган. Кечкенә иде санда ул калды. Менә әгәр шундый итеп күз алдына китергәндә аерылып тора торган 4 эш бар. Бу Рүзәл Мөхәммәтшин безнең мирас. Ул эшләгән интервью Насир Юрушбаев белән. Ондан соң тагын бер аерылып тора более-менее Фәнзилә Салихова. Телеканал. Ул шундагы Удмуртиядагы татар авылларындагы изге урыннар турында сюжетлар. Аерылып тора Рәмиснең ике эше. Берсе Симбир татарлары турында, икенчесе театр бинасы турында. Һәм Нижгар татарлары журналыннан Салихҗанов Рамил дигән кешенең Мечеть в трех озерках дигән материалы. Бик әйбәт язылган материал. Префектураның махсус бүлегенә бирәбез анда. Әйе. Эшешендә. Моны сезнең бүлеккә күчердек, сезнекенә. Мин Азим, син Марсель Галиев караган бүлеккә. Менә шу эш күп бит инде. Анда 39 эшкә 6 җиңүче була. Не дишеңдер? Менә теге эш. 3 кенә Лучезарная Казан. Билгеләдем мин аны билгеләвендә, Но аны моны поощрение иченә килми инде ул. Юк, тогда поощрение Сабан туй тагы бик матур. Аныкы даже 7+ куйдым, почти 8.